Буа районында бүтін Россия ата-аналарының бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру акциясы узды. Ата-аналар рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Әлеге чара шәһәрнең 1 номерлы мәктәбендә үтте. 10 еллар элек мәктәпне тәмамлаган өлкәннәр имтиханда үзләрен ничек тоттылар? Хәбәрчебез күзәтте. Әтиәниләр мәктәпкә паспорт күрсәтеп, металл караучы махсус корылма аша керә. Чөнки чыгарылыш сыйныф укучылары өчен каралган бердәм дәүләт имтиханы таләпләре акциядә катнашучы ата-аналарга да кагыла. Телефоннарны куллану катгый тыела, имтихан барышы видеога язылып бара. Имтихан башланыр алдыннан инструктаж үткәрелә. Быел ата-аналар рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы тапшыралар. Үз көчләрен сынап карарга 15ләп әти-әни килгән. Кемдер шәхси тәҗрибәгә таянып, баласына имтиханга әзерләнүдә файдалы киңәш бирә алырмын дип уйласа, икенчеләре җитәкче буларак башкаларга үрнәк күрсәтергә килгәннәр. Школу я закончил в 2000 году. Мәктәпне мин 2000 елда тәмамладым. Бүгенге бердәм дәүләт имтиханы миңа мәктәп елларын искә төшерде. Бу чорны укучылар тормышында мөһим этап дип саныйм. Ата-аналарның бердәм дәүләт имтиханы тапшыру көне акциясе 5нче ел үткәрелә. Чараның төп максаты ата-аналарны имтихан тапшыру процедурасы белән якыннан таныштыру. В ходе этой акции родители могут сами прочувствовать. Акция барышында әти-әниләр балалары узасы кичерешләрне үз мисалларында тоя алдылар. Ләкин куркырга сәбәп юк. Чара имтиханнарда була торган киеренкелекне бетерер өчен үткәрелә. Биремнәргә килгәндә, алар чыгарылыш сыйныф укучылары өчен дә, ата-аналар өчен дә бер катлаулыкта. Контрольно-измерительные материалы мы получаем по защищенной сети. Контроль тикшерү материалларын без махсус шилтәр аша алабыз. Бу процедура нәкъ укучыларныкы кебек. Оештыручылар инструктаж үткәрә һәм имтихан башлана. Ата-аналарның имтихан эшләрен махсус комиссия тикшерәчәк. Теләгән кешеләргә билгеләрен дә әйтәчәкләр. Имтиханның нәтиҗәләре бернинди көчкә ия түгел. Бу чарада катнашу ата-аналарга үз тәҗрибәсен тупларга, имтиханның бар үзенчәлеген аңларга мөмкинлек тудырды. Алсу Самигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.